Исәнмесез, укучылар. Әйдәгез, бер-беребезгә хәерле көн теләп, дәресебезне башлыйк. Башланып китте дәрес. Без дөрес утырабыз. 4ле, 5ле билгеләрен без көндә арттырабыз. Укучылар, безнең бүгенге дәреснең темасы нинди булыр икән? Әйе, 9 санын тапкырлау, 9га бүлү. Үзебезнең алда нинди максат куярбыз? Дөрес, 9га тапкырлау һәм бүлү таблицасын төзү һәм истә калдыру. 9 һәм 9 саннарының тапкыр чыгышын ничек исәпләргә соң? Төрле ысуллар белән без бүгенге дәрестә карап китербез. Сез, укучылар, үткән дәрестә 8 санын тапкырлауны ничә төрле юл белән исәпләгәнне искә төшереп уйлап әйтегез әле. Әйдәгез, 9га 9-ны тапкырлауны карап китик. Беренче ысул. Алдагы килеп чыккан тапкыр чыгышка тапкырлаучыны, ягъни 9-ны кушып барабыз. Димәк, 8-не 9-га тапкырлагач 72 иде. 72-гә кушабыз 9-ны, тигез була 81. Икенче ысул. 9-ны 9 тапкыр кушабыз. 9 кушам 9, кушам 9, кушам 9, кушам 9, кушам 9, тигез була 81. Өченче ысул. Бу ысул бик кызык һәм ярдәмче булыр сезгә. Кулларыгызны рәсемдә күрсәтелгәнчә куегыз. Күңелдән һәр бармакка 1дән 10га кадәр сан куегыз. Мәсәлән, 9-ны 3-кә тапкырлау өчен сулдан 3нче бармакны бөгәбез. Нәтиҗәдә сулда 2 бармак дистәләр, уңда 7 бармак берәмлекләр 27 килеп чыга. Әйдәгез, балалар, дәфтәрдә бергәләп 9 санын тапкырлау таблицасын төзик. Чылбыр буенча җавапларны әйтә барыйк. Тактадан җавапларны тикшереп барыйк. 9-ны тапкырлыйбыз 1гә, тигез була 9. 9-ны тапкырлыйбыз 2гә, тигез була 18. 9-ны тапкырлыйбыз 3-кә, тигез була 27. 9-ны тапкырлыйбыз 4-кә, тигез була 36. 9-ны тапкырлыйбыз 5-кә, тигез була 45. 9-ны тапкырлыйбыз 6-га, тигез була 54. 9-ны тапкырлыйбыз 7-гә, тигез була 63. 9-ны тапкырлыйбыз 8-гә, тигез була 72. 9-ны тапкырлыйбыз 9-га, тигез була 81. 9-ны тапкырлыйбыз 10-га, тигез була 90. Укучылар, әйтегез әле, тапкырлау таблицасын ни өчен белергә кирәк? Әйе, бик дөрес, балалар. Мисаллар, мәсьәләләр шишкәндә тиз исәпләү өчен. Әйдәгез, күнегүләр эшләп алыйк. Исәплә, җавапларын гына этер аша яз. 9-ны тапкырлыйм 6-га, 9-ны тапкырлыйм 3-кә, 9-ны тапкырлыйм 7-гә, 9-ны тапкырлыйм 5-кә, 9-ны тапкырлыйм 8-гә, 9-ны тапкырлыйм 4-кә. Тактадагы җаваплар белән тикшерәбез. 54, 27, 63, 45, 72, 36. Тапкырлауның нинди үзлеген кулланып шиштек? Бик дөрес, укучылар, тапкырлауның урын алыштыру үзлеге кулланылды. Укучылар, 9 санын тапкырлау, 9га бүлү белән танышып чыктык. Сезне онлайн дәреснең практик өлешендә көтеп калам. Сау булыгыз.